Ko'pchilik vaqtda butunisini oshab bitiradilar. Veterinarlar için әлеге tür vaksina яңа түгел, аны республикада берничә ел уңышлы файдаланалар. Vaksinаны biz Türklerinin uyaları yanında hem жүрген yollarına atabız, ağaç tüplerinden salabız. Anlarsın 10 gün ötkeş biz onu özümüz жүрüp qarab aşağanların, anlarsın aşamağanlarını jıyıp utilizatsiya. Vaksinaның исе дә үзенә җәлеп итә, үзе дә тәмле салып калдырганны ашап бетерәләр диярлек. Мондый шоколадның составында терлек мае һәм тәмләткечләр. Вакцинасы эчендә тәмле тышлык калданып, төлке теше белән капсуланы тишә. Вакцина шулай итеп хайван организмына эләгә. 8 елда 3 кытыру авырту шырагы теркәлсә, бу ел 19 елда ул бер генә шырак. Моны файдасы бар дип әйтик. Ләкин төрле районнарда төрлечә әйтик. Былтыр Тукай районының Югары Байлар авылында төлке тавыкларны буып чыга, соңра аның авыру булуы ачыклана. Авылда 2 айлык карантин игълан итәләр. Сала халкы ит, сөт сата алмады, хәтта мәчләрен дә урамга чыгармадылар. Шулай да ветеринарлар кытыру авыру соңгы 5 елда күзгә күренеп кимиди. Быел бездә нибары 21 кытыру очрагы теркәлде, 62% ерткыч хайваннар белән бәйле. Монда яз һәм көз таратылучы шоколад вакцинаның да файдасы тиде. Мисал өчен 2015 елда 317 очрак теркәлгән булса, хәзер бу саннар 15 тапкырга кими. Кырый хайваннарга каршы таратыла торган әлеге вакцинаны вакытында һәм дөрес итеп тарату да мөһим. Шунысын әйтергә кирәк, аны урман кырыйларына белгечләр кар ятканчы ук инде ыргытып чыга һәм әлеге эш Татарстан районнары буенча 25 ноябрьгә кадәр төгәлләнергә тиеш. Питрәш районыннан Руслан Сылдинов, Кадир Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Смотрите все новости дня, программы и фильмы в наилучшем качестве на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.